Жумга кече хайырлы булсын, исәнмесез хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесының атна информацион тапшыруын карарга чакырабыз. Бүгенге чыгарылышта да узып баручы көннәрнең кайбер яңалыклары белән таныштырырбыз. Районыбызның 5 мәктәбендә агротех класслар ачылды. Бүген илебездә волонтерлар көне билгеләп үтелә. Инвалидлар декадасы безне тагын да игътибарлырак һәм мәрхәмәтлерәк булырга инди. Узган атнада районыбызга эш сәфәре белән Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәббаров килде. Әлеге сәфәр барышында ул районыбызның 5 мәктәбендә агрокласслар ачуда һәм район мәдәният йортында үткән уңыш бәйрәмендә катнашты. 25 ноябрь көне районыбызда вакыйгаларга бай булды. Җитәкчеләр районыбыз мәктәпләренә юл тотты. Агротехнологик класслар азык-төлек иминлеген технологик тәэмин итү милли программасы кысаларында гамәлгә ашырыла торган АПКда кадрлар милли проекты кысаларында эшләнеп җиһазландырылган. Проектның максаты авыл хуҗалыгы тармагы өчен югары квалификациялы белгечләр әзерләү, заманча технологиялар кертү һәм илнең азык-төлек иминлеген кайгырту. Районга эш сәфәре барышында республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәббаров, Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов һәм Казан аграр университеты ректор вазифаларын вакытлыча башкаручы Илшат Нуриев белән районның 5 мәктәбендә агротех класслар ачуда катнаштылар. Иң элек аларны Эзмә урта мәктәбендә каршы алдылар. Биредә укучылар нәтиҗәле терлекчелек һәм заманча терлек азыгы юнәлеше буенча укыячаклар. Химия, биология, физика, математика, шулай ук агротехнология юнәлешендәге өстәмә электив курслар булачак. Әшәмердән лицейында ачылган агротех класста уку үсемлекләр генетикасы һәм селекциясе юнәлешендә барачак. Тимершек урта мәктәбендә агроинженерия, Килдебәк урта мәктәбендә азык-төлек сәнәгатендә биотехнологиялар нигезләрен өйрәнәчәкләр. Шулай ук үзләренең теоретик белемнәрен практик дәресләрдә ныгытачаклар. Саба гимназиясының 7 сыйныф укучылары чәчәк үстерү юнәлешендә тирәнтен белем алачаклар. Агротех классының кураторы, укыту эшләре буенча директор урынбасары Фәридә Соңгатуллина әйтүенчә, бу сыйныфта биология фәне бик тирәнтен өйрәнеләчәк. Шулай ук химия, физика, математикадан да өстәмә шөгыльләр каралган. Кабинетның җиһазланышы да бик югары дәрәҗәдә. Җиһазлар алыр өчен безнең иганәчебез инвестор дип әйтәбез без аны, авыл Саба 5 миллионнан артык акча бүлеп бирде. Бик күп җиһазлар укыту тәрбия эшләре өчен корылмалар кайтарылды һәм инде шушы агрокласста укыр өчен бөтен уңайлыклар тудырылды. 2025-26 уку елыннан үзенең эшчәнлеген башлап җибәрде. Эшебез безнең программаларга нигезләнеп алып барыла. 4 фәнне без аеруча ныгытып өйрәнәбез. Ул математика, физика, химия һәм биология фәннәрен. Биология фәне 7 класста менә безнең бу уку елында 7 Б классы агрокласс булып китте. Һәм шушы 7 Б классында биология фәнен тирәнтен укытыла башлады. Агротехнологик класста дәресләр безнең төп юнәлештә физика, математика, химия, биология юнәлешләрендә 1 сентябрьдән махсус эш планнарына нигезләнеп укытыла башлады. Агротех класслар булачак аграриялар өчен гади уку класслары гына түгел, агрономия, биотехнология һәм башка авыл хуҗалыгы дисциплиналарын тирәнтен өйрәнү өчен барлык кирәк-яраклар белән җиһазландырылган үзәктә булып тора. Алга таба җитәкчеләр Саба район мәдәният йортында үтүче уңыш бәйрәмендә катнаштылар. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе тарафыннан игълан ителгән Алтын башак рәсем бәйгесенә килгән эшләр белән таныштылар. Бәйрәм барышында җиңүче укучылар тәбрикләнеп, аларга бүләкләр тапшырылды. Бәйгедә катнашу бер генә балада бүлексез калмады. Уңыш бәйрәмендә район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин хезмәт нәтиҗәләре һәм алдагы көннәргә куелган бурычлар белән таныштырды. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәббаров һәм Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов хезмәт алдынгыларын бүләкләделәр. Уңыш бәйрәме Саба дулкыннары телевидениесе аша туры эфирда трансляцияләнде. 1993 елдан 3 декабрь Халыкара инвалидлар көне итеп билгеләнде. Әлеге дата белән бәйле рәвештә декабрь башын инвалидлар декадасы итеп үткәрү традицияга керде. 10 көнлек җәмгыятебезгә аларга даими игътибар бирү, социаль яклау кирәклеге турында искәртә. Район инвалидлар оешмасы җитәкчесе Әмин Миннагулов декада барышы белән таныштыра. Безнең 10 көнлек 1 декабрьдән 12 декабрьгә кадәр барачак. Әле аннан соң да дәвам итәчәк. Потому что ни өчен дигәндә чаралар күп. Барысында 10 көн эчендә генә эшләп бетереп булмый.
Шуңа күрә без мөмкинлекләре чикле булган кешеләрне төрле чараларда, спортта булсын, монда концертларда булсынмы, бүтәниләрдә катнашырга чакырабыз. Менә безнең район буенча күп чаралар планга кертелде. Инде аларын без хайран гына уздырып барабыз. Көн сайын чара, ярышлар дисең монда, бүтән чаралармы, барысында катнашырга тырышабыз. Үзебезнең якыннарыбызны чакырабыз, катнашсыннар, актив булсыннар, бер-берсенә аралашсыннар, күңелләрен күрсеннәр. Шуның өчен менә 11 декабрь көнне безнең Байлар Сабасының Мәдәният йортының кече залында булачак республиканский өстәл спорт уеннары буенча ярыш. Ул бик җиңел уеннар, анда йөгерәсе юк, сикерәсе юк. Просто бераз башын эшләтеп, ул ярышларда катнашсаң, әйбәт була. Безнең команда атнага 3 тапкыр анда тренировка уза, кичке сәгать 7:30-дан. Без уздырдык яңа мәктәп базасында балалар арасында шашка турниры. Анда төрле мәктәпләрдән 43 укучы катнашты. Бик матур чыгышлар ясадылар. Приз урыннарга призлар булды, акчалы бүләкләр. Һәм бөтен катнашучыларга да бүләкләр өләшеп чыктык. Рәхмәт Рәис Нурлаевка, администрациягә булышканнар өчен. Бөтен катнашучылар, узатучылар чәй белән столойда ашап, эчеп кунак булдылар. Махсус хәрби операция катнашучы, менә безнең арага кергән сәламәтлек чикле кешеләр дә безнең командага кушылдылар хәзер. Безнең аралашалар, спорт ярышларына йөриләр. Алар үзләрен уже иркен сизәләр. Молодцаларга рәхмәт. Кичә безнең белән бардылар тоже. Күкмара җирлегендә приз урын алдылар. Алар бик шат булып кайттылар. Аларга рәхмәтемне белдерәм. Барыгызны шы декабрьдә узасак чараларда катнашуыгызны сорыйм. Авыл җирлекләрендә узачак инде төрле ярышлар. Барыгызны котлыйм. Шушы 10 көнлектәге уңышларыгыз алда да яхшы булсын. Саулык, сәламәтлек телим. Авыртмагыз, дөньяларыгыз тыныч булсын. Сынауларга бирешмичә, язмышка баш имичә яши торган кешеләр безнең арабызда бик күп. Шуларның берсе Алан Елга авылында яшәүче Гөлүсә Назирова һәм аның әнисе Гөлфинур апа. Алан Елга авылында яшәүче Назировлар йорты безне балкып торган утлары, шау чәчәктәге гөлләре һәм якты йөзе ачык күңелле кешеләре белән каршы алды. Әлеге йортта яшәүче Гөлүсә һәм аның әнисе Гөлфинур ханым барсында үзләре янына җыючы җылы кояшны хәтерләттеләр. Тормыш сынауларын җиңәргә үзендә көч тапкан әни кеше Гөлфинур апа белән танышабыз. Мин үзем шушы авыл кыз инде, шул теге урамда гына торам мин үзем, каршы якта гына шикелле. Иптәшем белән шул 2 ел очрашып йөргәннән соң 78 елда кавыштык. Андары 24 ел бергә яшәдек инде. Әткәй белән, әнкәй белән 35-36 ел яшәдек. Әткәй белән 22 ел яшәдек. Иптәшем инде 2002 елның апрелендә үлде инде, үлеп китте инде ул. Һәм шул әшәкешер белән үлеп китте инде ул. Иптәшем үлгәннән соң да әле 10 ел әнкәй белән тордык. Минем әнкәй бик әйбәт кеше булды инде ул. Без бер-беребезгә терәк булып, шулай итеп яшәдек инде. Шул 2002 елның апрелендә, январында кызым шушындый хәлдә калды. Апрельдә иптәшем үлде инде. 3 ай эчендә шундый булдылар алар. Без шуннан соң инде менә шул әнкәй Гөлүсә әле бер кызым бар. Ул вакытта кияүдә түгел әле кызым. Шулай дүртебез яшәп калдык инде. Андары ул иптәшемнең үлгәннән соң кичкенә кызымны инде кияүгә бирдек. Андары шул өчебез генә яшәп калдык инде. Әнкәй 99 яшын тутырыга берничә ай гына калгач үлеп китте. Алар да бик булышты, Аллага шөкер, рәхмәтләр яусын. Алар башта көн сайын менделәр, хәл белергә көн сайын менделәр инде алар. Ана тек үз башына килмәгән кеше аңлап та бетерми инде. Бик авыр булды вакытларда. Кыз да бит инде яшь аяксыз калды 18 яшьтән. Шулай иттереп инде үземә көч табып, команда вакытта әле өйдә маллар да күп, үзем дә фирмада эшлидер инде, шул эш белән җуанып тормый инде, шулай итеп барды инде.
Gülüse okudu mektep, tege avırlık bile yeridir ya. Nu avırlık bilse bizge bitin yana nindi yirak mektep. Okuğun bir de yalıştırmadı indi. Okuğun evet okudu ol. Onun mene hazırda boş pik evet işleyenin. Авырлык белән булса да йөреп торган Гөлүсә 2022 елның гыйнварында 22 яшьтә аяксыз калып, инвалид креслосына утырырга мәҗбүр була. Кабул итүе авыр булса да язмыштан узмыш юк дип, әни белән кыз сынауларны күтәрергә үзләрендә көч табалар. Булганына канәгать, риза булып яшиләр. Күршедәге Шикша авылында яшәүче кызы Сирина белән кияүләре Рамил тормыштагы төп танышлары. Kızlar birisi bik dus, kiyevim bik eybet. Benim bütün turmuşunu kiyevip para indi. Min kiyeve bik rahmetli indi. Гөлүсәгә хәзер 46 яшь. Ул кешеләрне, туганнарын, матурлыкны бик ярата. Хоккей уенының җанатары. Motor kiyinirge yarata, motor bulup yürüge yarata indi bik de. Bik motor. Mene koya barsam da şunga kiyim karayım, motor kiyim karayım koya barsam da. O kişini bitine yarata, o kişi kiygeni, o bitine tege uğramaya çıkmağaç bitinde jekinler şabız ne uğrama. Hazır bitine mene pişiraklarlar nelerde uğramaya çıkmıyor, o kişi kiygeni bik yarata indi. Bik yarata kişi kiygeni. Ona bitine oralışığa gerek. Kına bu 4 sene arasında oturup indi ana şu yarı notebook'u var indi. Telefonda oturamıyor. Tege gözlerin noşaranın bik. Bizge indi her şu sağlık, selametlik gerekindi, illerge tanışlık gerekindi. Özü bizge tanışlık gerek bolalar, onuklar hasreti kurmuş indi. Şuay indi iköyleşip bir-birimizge iptaş bolup, şuay yaşarga yazsın indi. Гөлфинур апа балаларына терәк, таныш булса, туганнар өчен төп йортның тоткасы. Тормыш иптәшенең абыйсы Расим барыбыз да аңа рәхмәтле ди. Xuda şol yazganlar bir yaşa gitti. Yaşa gitse de sınmadı, sağılmadı. Ve sağılıp düşme yani tırmışını yerlerge karağında, 200 lira karağında eve tarttırmışını. Ona bir zor rahmetli biz. Çünkü yol şuşun tüp yurtunu uşağın suyundermişe. Bütün biz koyan koysalar bizim Almatada tuğanlar var. Onlar koysa da neyse bütün şunda koyta, bütün biz şunda jıyılabız. Tüp yurtundan uşağın suyundermiş yaşayan için ona bir zor rahmetli biz. Ani de şöyle bik uluyorsa karışa, ona da bik eybet terbiyelerde bir nindi suyuya gidip onda nerse bize vapşı bulmadı onu. Tüy suyuya gidiyor, tüy diyen. Biz ona barımıza bik rahmetli. Гөлүсәнең мөмкинлекләре шикләнгән дип әйтү һич тә мөмкин түгел. Туганнары, авылдашлары белән гел аралашып тора ул. Яратам, каты яратам. Туганнар мине төптірәген алар. Бу йортта туганнарның барысы да көтүп алынган кунак. Гөлфинур апаның сеңлесе Розалия һәм килендәше Фирдәүс апаның килеп керүләре көзнең караңгы көнендә кояш чыккан кебек булды. Гөлүсә белән Фирдәүс апаның сүзләре бетәр төсле дә түгел. Bizning qarab turgan Gülüsəmiz indi bu. Biz aның bilan менә iş bir saza сөйләшәбез. Киңәшләре яхшының, кем кайчан туган барсын белә ул, нәрсә булган, сеңнем шулай исән шалт җавап бирә ул. Бөтенесенә бик сөйнәбез аның шушы айтып башы эшләвенә менә безнең менә туган көннәрне котлый, һәрберебезнең бәйрәм булса бәйрәмнәрне котлый. Без аның белән горурланабыз әле. Синең җырыңны компьютердан тыңладым ди, тагы шунда җырлағансың икән, шунда булгансың дип бөтенесен карап бара. Бик танышып бара ул молодой саңар. Миңа да җырлап төшәрсең әле ди ул әйтә ул ансын. Туп-тур әйтә ул. Гөлүсә ул Фирдәүс апаның иң тугры тамашачысы да, һәр җырын тыңлап бәя бирүче дә. Җыр алар өчен җан азыгы. Уйна тәле гармуныңны, дус ишеләреме тыңласын. Син уйнасаң, мин җырларымны мактап мишә елгасын. Син уйнасаң, мин җырларымны мактап мишә елгасын. Ямле мишә буйлары дулкынлана сулары, ямле мишә буйлары дулкынлана сулары, ярларында кошлар сайрый сагындыра шулары, ярларында кошлар сайрый сагындыра шулары.
Менә моңа шундый матур, дустана яшәдек. Моннан соң да Алла бирсә шушылай туганнар булып, дуслар, туганнар булып яшәргә язсын. Аларга Ходай Тәгалә биргән гомерне күңел тынычлыгы белән бер шулар күрмичә, әле әнисенә кирәк булып, терәк булып яшәргә язсын. Менә шушылай бергә аралашып. Гөлфинур апалар гаиләсендә 5 кыз үскәннәр. Үзләреннән еракта тормаган сеңлесе Розалия белән Исалар гомер буе бергә аралашып, ярдәмләшеп яшиләр. Гөлүсә белән бергә булдылар инде алар. Безгә монда Гөлүсә безгә төшәдер, кунакка төшәдер, кунарга төшәдер ул безгә. Гөлфина апа белән китсә, үзебезгә төшәдер инде. Үзем дә менеп карыйдырым. Гел бергә инде без. Көннән чәшә тапка телефонна сөйләшәбез инде без. Балалар кайткач та Гөлүсә апа ничек теләр инде алар, үзләре дә монда менәргә тырышалар инде кайткач инде. Гөлфина апа үзе безгә килә инде ул. Балалар үзе дә менәләр монда Гөлүсә апа янып чигәл дип инде. Шулай аралашып яшибез, Аллага шөкер. Хәл белергә дә килә, менә бу инвалидлар декаласында үзенең иптәшләре дә килә, Гөлфина апаның иптәшләре дә киләләр, хәл белергә киләләр шулай итеп. Үзе кешене ярата ул бик кеше килгәнне. Авыл халкы бик ярдәмчел. Берсенә берсе ярдәм итәргә тырышалар инде. Урамда очрасында сырыйлар алар, Гөлүсәнең хәлен ничек дип сырыйлар. Берсә сорамыйча калмыйлар. Аллага шөкер. Менә шундый туганнар булганга без бик сөенәбез инде. Аларга рәхмәт. Күршеләр белән дә бик дуслату яшиләр алар. Хәл бергә кирип торалар, үзләре бөтенсе дә ярдәмләшеп яшиләр. Аларга саулык, сәламәтлек инде. Берсенә берсе кирәк булып, терәк булып яшәсеннәр алда көннән дә. Бергә яшәргә язсын. Олан Елга авылында яшәүче Гөлүсә Нәзирова инвалид коляскасында утырса да яшәү ямен югалтмаган. Әнисе, барлык туганнары безнең Гөлүсәбез дип üzülеп торалар. Татар җырларын, һәр төрле матурлыкны яраткан Гөлүсә Нәзировлар йортының якты кояшы, якыннарының кайгыртуы, ихлас яратуы аңа яшәргә көч биреп тора. 2 декабрь көнне Теләче районы киләчәк яшьләр үзәгендә үзенә бер төрле иҗат һәм җылылык атмосферасы хөкем сөрде. Инвалидлар 10 көнлеге уңаеннан оештырылган чарага бу көнне яшь талантлар бергә җыелды. Теләче муниципаль районының балалар сәнгать мәктәбе, балалар иҗат үзәге, беренчеләр хәрәкәте, балалар китапханәсе, социаль яклау бүлеге, яшьләр эшләре, спорт һәм туризм бүлеге читтә калмады. Киләчәк яшьләр үзәгендә инвалидлар декадасы уңаеннан район күләм чара үткәрелде. Әлеге чара барлык яшьләр һәм балалар белән эшләүче оешмалар социаль яклау үзәге белән бергәлектә оештырылды. Бәйрәм бик күркәм, матур, оешкан төстә үтте. Барысына да ошагандыр дигән өметтә калабыз. Теләче районының киләчәк яшьләр үзәгендә узган чара сәнгать кешеләрен берләштерде. Ул барлык катнашучыларга һәр баланың бигрәк тә ярдәмгә мохтаҗ булганнарның тулы канлы үсеше һәм үз-үзен күрсәтә алу өчен шартлар тудыруның мөһимлеген искәртте. Күңелегезне төшермичә, менә шушы тормышка ям табып, инде матур итеп, бүген җәмгыятебездә шушындый тормыш алып барасыз. Иң мөһим инде сезгә Аллаһ Тәгалә шиксез сабырлык, үзегезнең сәламәтлегегезне ныгыту өстендә шифа биреп, менә әти-әниләрегезгә бик зур рәхмәт. Сезне кайгыртып шулай бит. Бәйрәм барышында сәнгать мәктәбе укучылары концерт номерлары бүләк итте. Районда үткәрелүче рәсем конкурсында җиңүче укучылар бүләкләнде. Барлык теләге булучылар сәнгать җимешләрен сәхнәгә чыгып тәкъдим иттеләр. Мин яшим, мин бар, яшим җирдә. Бәхетлемен, барлыгыма шулай куанам. Хаталарым өчен борчылмыймын, көләч йөзем белән уянам. Мин бердән-бер, кабатланмас кабат, минем йөзләр, минем карашлар, минем кебек берәү атлап йөрмәс. Хыялымны минем кабатлап, күзләремнең ялкыны да үзгә. Бармак сырым, бары үземчә. Мин бердән-бер, башкалар юк миндәй. Куанамын шуңа үзем дә. Бәйрәмнең икенче өлешендә барлык катнашучыларга да үзләрен остаханәләрдә сынап карау мөмкинлеге бирелде. Иҗат һәм спорт юнәлеше белән бәйле булган остаханәләр үткәрелде. Балалар өчен әкиятне танып бел дигән интеллектуаль уен оештырылды. Олы йөрәкле райондашларыбыз, изге күңелле волонтерлар көче белән махсус хәрби операциядә катнашучы ир-егетләребез өчен гуманитар ярдәм әзерләү тукталып тормый. Волонтерлар көне уңаеннан Иске Икшермә авыл җирлегендә эшчәнлек алып баручы олы йөрәкле апалар белән сезне кабаттан таныштырып үтәрбез.
Икшерме авыл җирлегендә яшәүчеләрнең 20-20 метр үлчәмле маскировка шелтәре уруы турында мәгълүматлар интернет шелтәрләрендә шактыйдан күренгән иде. 20-20 метр итеп эшләнгән маскировка шелтәрен авылдашлар 20 көн үрделәр. Ул иң зур размерлы сетка дип тәкъдим ителде. Җирлектә яшәүчеләр без инде эшләдек дип моның белән генә тукталып калмаганнар. Эш бүген дә дәвам итә. Бу эш өчен Казан шәһәрендә яшәүче авылдашлары Рәлиф Мәхмүтов авылдагы үз бинасында биргән. 12 майдан бирле бу бинада көн сайын эш кайнап тора. Гөлия Закирова Икшерме авыл җирлегендә бу эшне оештыручыларның берсе. Сетка уру белән 12 майдан бирле эшли башладык. Монда безнең 24 кеше йөри. 25 инде хәзер, но көндәлек җыелабыз 10ннан 15-кә кадәр. Менә җәй буена безнең эшләгән чорда монда без 50дән артык 3-6 сетка үрдек һәм 1 сетка 20-20 үрдек. Безнең белән җәй көне 7 бала кереп, 7 бала менә шунда безнең белән янәшә басып эшләделәр. Шушы старый Икшермәдән Сәкинә апа Давлиева 71 яшьлек, Тот Икшермәдән Наҗия апа Шакирова 70 яшьлек һәм менә Соня апа Гарипова кушылды безгә. Ул тоже 70 яшьлек, бергә безнең белән үрәләр. Монда күбесенчә безнең пенсионерлар эшлиләр һәм эштә әле пенсия яшенә җитмәгән кешеләр дә хайран кич белән эшләреннән кайткач, шушында килеп эшлибез. Без күбрәк кич белән эшлибез. 7ләрдә җыелабыз да. Өлкән яшьтәге апалар да монда бергәләшеп килеп эшлиләр. 70-не узып барсалар да фронттагы ир-егетләргә бергәләшеп ярдәм итсәк, җиңүгә, аларның гомерләрен саклап калуга үз өлешебезне кертсәк иде диялар. Иске Икшерме авыл җирлеге буенча алсак, бүгенге көндә 9 егет махсус хәрби операция зонасында. Шул исәптән 2 егет ирекле доброволец булып катнашып кайткан. Иске Икшерме егете Илһам Шакиров та махсус хәрби операциядә катнаша. Әнисе Хәдифә Пәгәптрәкипова исә авылдашлары белән бергә гуманитар ярдәм әзерләүдә үзенең көчен кызганмыйча эшли. Кулымнан килгәнчә тырышам ди ул үзе дә. Менә ачылган көненнән 12 майдан бирле мин шушында киләм. Һәр көнне дип әйтсәм дә була, бик сирәк берәр көн килмичә калган көннәрем бар. Булай даими рәвештә йөрим. Бик теләп йөрим. Исән-сау балалар сугыш бетеп, балалар һәммә кешегә газиз, исән-сау кайтсыннар дим инде. Без үргән шушы сеткалар балаларга бик кирәк, ул аларны саклый, дроннардан саклый бит инде. Алар шуның астында исән калалар дип сөенеп йөрим мин. Амин шулай булсын. Аллага шөкер, улымнан хәбәр килеп тора. Менә җәй көне үләннәр, җиләк-җимешләр киптереп, шуны крупный листовой чәй белән бутап, зип пакетларга тутырып, солдатларга үлән чәйләре ясадым, фруктовый ягодный чәйләр ясадым. Кыш буе сухари киптердем, өйдә аннары менә шушы апам белән минем апа ул токмачлар кистек, атна сайын аларны киптереп тапшырдым. Маскировка шелтәрен үрүнең дә үз нечкәлекләре бар. Бу эшкә катнашучылар аны ныклап үзләштереп бетергәннәр. Эшне дә үзара бүлешеп тиз алып баралар. Хәлимә апа Бәшәрова белән Наҗия апа Шакирова сетка үрү өчен тасмаларны тиешенчә кисеп әзерләп торалар. Ә калганнар тасма артыннан тасманы ялгап үреп баралар. Эш Аллага шөкер тиз бара. Хәзер инде кул өйрәнгәчтен бик тиз арада гына үреп атабыз без аны. Һәр көнне диярлек бит инде менә һәр көнне инде апалар җыелалар. Без инде эштән соң көн сайын да килә алмыйбыз, но апалар көн сайын киләләр һәм кич белән менә 7ләрдә килсәк, без инде аны 10нчы яртыга бер сетканы үреп бетерәбез. 2 сәгать ярым дигәндә кешенең күпме килгәненнән дә карап инде үреп бетереп, шушы сетканы салдырып, төреп, әзерләп, икенчесен шушылай станга тарттырып, икенче көнгә әзерләп китәбез инде. Сорау зур һәм Аллага шөкер менә шул сабаган солдатка аш оешмасыннан безгә основалар һәм бобиналар биреп торалар. Безнең инде әлегә үзлек булганыбыз юк. Көтүп турып нәрсә дип менә гел процесс гел непрерывный дип әйтик инде барып тора.
Allahu şükür. Her zamanның үз авырлыклары, үз үзенчәлекләре була. Махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен гуманитар ярдәм әзерләү эше башлангыч, авылдашлар күбрәк аралаша, бер-берсенең хәлләрен белешә башлаганнар. Маскировка шелтәре үрүдән тыш башка төрешләрне дә күмәкләшеп башкаралар. Нәрсәдән дә булса башларга кирәк бит. Менә улы йөрәкле кеше дип Гөлиян әйтәсем килә. Бүгенге көндә күрше-күршегә йөрмәгән вакытта, туган белән аралаша алмаган вакытта, ул безне 5-6 хатынны үзенең өенә чакырып, шуның өендә әле өйдә бит бала чагасы да бар, ире дә бар. Шунда токмаш кисәдер. Артыннан ул безгә тәмле шәйләр ишерәдер. Бик борчыладыр менә Зөлфиянең әнисе Гөлшат, ул да шунда җирде, Зөлфия җирде. Аннарсын инде эш арта барды, безнең менә бу җирлегебезнең эше сет уруга гына кагылмаган бит. Безнең бөтен авыл эшли. Кибеттә тора ящик, тартма, анда акча да куялар, ризык та куялар. Күп кенә кешеләр өйдә ипи киптерә, шәк пешерә, алмасын киптерә, үләнен киптерә. Аның өстенә бит әле авыл советы бик зур ярдәм куя инде бу эшкә. Авыл җирлегенә игълан салуга менә фәлән көнне зур масштабта гуманитар ярдәм китә безнең солдатларыбызга диюгә, авыл халкы бердәм катнаша инде. Кемдер носки индап килә, кемдер тукмашынап килә, кемдер боткасын, тушонкасын. Инде андый мөмкинлеге булмаса, акчалата авыл советына кертәләр, үзегез алыгыз, ярдәм итегез дип. Менә бүгенге көндә тагын бер яңа эш башланылып китте. Ул да булса 3D принтер белән безнең технология укытучысы мәктәбебезнең махсус приборлар ясыйлар әнә дроннарга. Бу эштә бөтен авыл халкы катнаша инде. Махсус хәрби операция башланганның беренче көненнән үк волонтерлар солдатларга, аларның якыннарына ныклы терәк. Беренче көннән үк алар егетләребезгә төрлечә ярдәм итәләр. Якыннарыбыздан исәнлекләре турында килеп торган хәбәрләр, туганнарның, дусларның ярдәмнәре безгә көч бирә. Бер генә үтенешебезне дә кире какмаган район, авыл җирлеге җитәкчеләренә рәхмәт ди ирен махсус хәрби операциядан көтүче Зөлфия Шакирова. Мин Иске Икшерме авылында яшим. Үзем Яршалыда тудым. Ирем янына, ирем белән Казаннан монда күчтек 2019 елда. Үй төзедек, яши башладык. 22 елда мобилизация башланды һәм ирем инде менә 3 ел сугышта. Безнең 2 балабыз бар. Берсе һәр кадет инде 5нче класста. Кызыбыз әле садикта 2нче елга ала берсе укуга. Егетләргә бик авыр инде. Менә шуңа күрә без аларга булдырганча булышабыз. Сухарилар да киптерәбез, посылкалар ой сайын җибәрәбез инде менә 3 ел ой сайын посылка җибәрәбез. Алар безнең өйдәге җылыны алалар, әзрәк шатланалар. Аларга шул строй материаллардан әйберләр кирәк инде. Менә бу сеткаларында сырыйлар, яшел капчыклар сырыйлар, полиэтиленнар. Менә шундый әйберләр аларга гел кирәк, чөнки алар гел күченеп торалар. Аллага шөкер, фронт алга бара. Шуңа күрә еш күченгәч, аларга менә шундый строй материаллар еш кирәк була. Һәм солдатка аштан безгә бик күп ярдәм килә уже менә 2 ел, почти 2 ел бит инде. Ашлар белән менә 2 ел ашлар белән шул ашлар белән яшиләр, тушонкалары бик тәмле дип ирем гел әйтеп тора. Хәзерге вакытта Икшерме авыл җирлегендә маскировка шелтәре үрүше дәвам итә. Волонтерлар Сабадагы штаб белән дә Иске Икшерме авыл җирлеге башлыгы Алмаз Биккинин белән дә тыгыз элемтәдә торып эшлиләр. Авылның хәзрәте Рафик Исхаков та волонтерларга һәр вакыт ярдәм итеп тора. Фронт ихтыяҗларын һәр даим белешеп торалар. Мәсәлән, хәзерге вакытта маскировка шелтәрләрен күбрәк 3-6 метр итеп үрәләр. Әзерләрне Сабадагы штабка илтеп тапшыралар. Шимал белән дә аларны әлеге штаб тәэмин итә. Сугышчылардан килеп ирешкән рәхмәт сүзләре, хезмәтләрен бәяләп тапшырылган рәхмәт хатлары, грамоталар аларга игелек эшләүне дәвам итәргә, җиңүне якынайтырга көч биреп тора. Районда ел сайын традицион рәвештә балалар театр коллективлары арасында Шәүкәт Биктимиров исемендәге театр сәнгате конкурсы үткәрелә. Бәйгенең төп максаты укучылар арасында милли театр сәнгатен үстерү, үсеп килүче яшь буынга театрга мәхәббәт уяту. Якташыбыз Шәүкәт Биктимировның һәм татар язучыларының иҗатларын пропагандалау. Әлеге бәйге 2012 елдан башлап оештырыла. Быел ул 13-нче тапкыр үткәрелде. Республика конкурсын ачып җибәрү тантанасында Саба муниципаль районы башкарма комитет җитәкчесе урынбасары, аппарат җитәкчесе Ирек Гарипов катнашты. Җитәкче һәрбер коллективка уңышлар теләде һәм рәхмәтен җиткерде. Катнашучыларның да саны, коллективларның саны елдан-ел арта. Моның бит тәртибе шундый.
башта сайлау алып үтеп, менә финалга үтү кешеләрнең дә географиясы быел зур дип әйтергә кирәк. Әтнә, Теләче, Казан шәһәреннән театр коллективы бар безнең, Сабаллар, шулай ук ялгышмасам, Ижаудан килгәндә кунакларыбыз бар әле безнең. Бу безнең инде хәзер межрегиональный конкурс төшәктә була. Башка республикадан килгән катнашучылар бар бит инде. Барыгызга да бик зур рәхмәт шушы театр сәхнәте конкурсында катнашканыгызга. Барыгызга да уңышлар, үзегез әзерләп килгән күренешләрне, театр күренешләрен дип әйтергә кирәк, жюригә яхшы дәрәҗәдә тапшырырга насыйп булсын сезгә. Һичшиксез матур актерлык осталыгы күрсәткән, матур уйнаган, сәхнәдә үзен дөрес, яхшы тамашача биргән коллективлар җиңәр дип ышанасы килә. Быел театр сәнгате конкурсында 11 коллектив катнашты. Районыбызның Явлаштау, Үзмә, Югары Симет, Тимершык, Олы Кибәче, Шикше мәктәпләреннән кала, Теләче, Әтнә районнарыннан Казан һәм Ерак араны якынайтып, Ижау шәһәреннән килгән сәнгать сөюче укучылар җыелган иде. Укучылар чын театр артистлары кебек сәхнәне гөрләтте. Һәрбер катнашучы рольгә кереп жюри мәхәббәтен яулады, сәнгатьле итеп шигырь сөйләде, җырлады һәм дәртле итеп биеде. Теләче районында махсус хәрби операция зонасында хәлак булган Наис Билалов хөрмәтенә Караширмә авылында истәлек стеласы ачылды. Наис Наил улы 1993 елда Караширмә авылында туа. Башлангыч белемне туган авылында ала, урта белемне Үзәк урта мәктәбендә үзләштерә. 2011 елны армияга алынып, Төньяк Осетияда артиллерист булып хезмәт итә. 2012 елда туган якларына әйләнеп кайта, гаилә корып җибәрә. 2022 елның октябрендә махсус хәрби операцияга алына. Елдан артык илебезне саклап Луганск өлкәсе, аннан Донецк өлкәсендә намуслы хезмәт итә. 2023 елның 22 декабрендә батырларча хәлак була. Күрсәткән батырлыклары өчен батырлык ордены белән бүләкләнә. Чараны ачу тантанасында район башлыгы Айрат Фатхуллин, 8-нче чакырылыш Россия Федерациясе Федераль җыены Дәүләт Думасы депутаты Рөстәм Кәлимуллин, Татарстан Республикасы спорт министрының 1нче урынбасары Хәлил Шәйхетдинов, туганнары, дуслары, сыйныфташлары, авыл халкы катнашты. Хәлак булган сугышчының әтисе Наил Кыям улы, әнисе Фирдания Рахматулла кызы һәм Наисның улы Нәзир чараның иң хөрмәтле кунаклары булдылар. Безнең балаларыбыз балалар бакчасына йөрсен, мәктәпләргә йөрсен. Biz матур тормышта яшәсен өчен инде үзләренең тормышларын куркыныч сызык астына куеп, алар шушы махсус хәрби операциядә кызганычка каршы инде сугышлар, югалтуларсыз булмый әлбәттә. Безнең якташларыбыз да батырларча, алар чын мәгънәсендә геройлар, хәлак булган егетләребез бар. Biz аларның исемнәрен мәңгеләштерү өчен, киләчәк буын өчен әлбәттә шушындый инде чаралар булырга тиеш. Район башлыгы Айрат Фатхуллин әлеге гаиләгә истәлек бүләген машинада балалар йөртү өчен махсус утыргыч тапшырды. Рөстәм Галиулла улы Кәлимуллин һәм Хәлил Хәлим улы Шәйхетдиновлар да тантанада чыгыш ясап, Наисның хәрби батырлыгын билгеләп үттеләр. Чарада шулай ук Наилнең беренче укытучысы Рузия Госман кызы Хучинда да аның мәктәптә укыган вакытларын искә алды. Наис исемен ишетүгә безнең күз алдына иң беренчеләрдән булып, аның ягымлы гына елмаеп, нәни генә кулларына чәчәк букетлары тотып, нәкъ 25 ел элек 1 сентябрьгә укыга килгән вакытлары күз алдына килә. Наис үзенең инде йомшак күңелле, эш сөючән, спортны яратуы белән безнең күңелләрдә истә калды. Астан гына елмаеп, бөтен әйтәсе үз фикерләрен
ныклап, уйлап, bütün başlayan işlerin uylab şulay iş ite turgan edi. İpteşleri arasında da indi ol dostane münasebette buldular. Ne klassa 4 bala okudular. Bir koşanda indiler. Bir-birisi bilen itkileşip, sözge kilip otururlar bulmadı. Ne nayısın şu şunday batırlığı onun indi bizim mektepte okup çıkığı bilen bizim kulunlarda мәңгі есте қалашақ. Hem келешек еш буынларға да аның шушы батырлығын біз өрнек етіп қоябыз. Әнайысының әнесі Фирдания апа ахырдан жауап сүзендә барысына да рәхмәт сүзләрен җиткерде. Мемориал тапlaştılar. Benim aziz balam 22 dekabr günü maxsus harbiy operatsiyada halak buldu. Менә аның хәзер халак булганына bir yıldan bir aydan 2 yıl була инде. Исән-сау сугышлар бетеп, барлык кешеләрнең дә газизләре туган якларына, туган нигезләренә газизләре янына әйләнеп кайтып, озын-озак тиз татымлы тормыштагы мөмкинлекләрем насыйп итсә иде. Сугыш кырларында илебезнең тынычлыгын яклап, сугыш кырларында вафат булганнарның урыннары мәңге җәннәт төрләрендә булса иде. Наис Наил улын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Ватанны саклаучыга хөрмәт йөзеннән стеллага чәчәкләр салдылар. Моннан соң мәдәният йорты янына урнаштырылган истәлек тактасы һәркемне каршы алып торачак. Илебездә билгеләп үтелә торган күп санлы бәйрәмнәр арасында әниләр көне аерым урын алып тора. Бәйрәмнең максаты хатын-кызга сакчыл караш традицияларын хуплау, гаилә нигезләрен ныгыту, безнең тормышта төп кешенең, әнинең әһәмиятен билгеләп үтү. Шушы уңайдан 28 ноябрь көнне Теләче районының туган авыл кафесында махсус хәрби операциядә булган якташларыбызның әниләре, тормыш иптәшләре белән очрашу булды. Шарага килгән әниләрне Теләче муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллин, Теләче якташлар җәмгыяте җитәкчесе Ирек Даутов тәбрикләде. Барыгызга да мин телим тигез тормышлар, бала хәсрәтләре күпчә, шушындый матур табыннарда, һәр вакытта бәйрәмнәрдә генә очрашырга насыйп булсын. Әниләребез җәмгыятебездә нинди генә тармакны алсак та, районыбызда, республикабызга җирлекләребезгә зур өлеш кертеп бүген инде хезмәт итәләр. Күп балалы гаиләләр инде нинди генә гаиләне алсак та, алар һәммәсе безнең районыбызның горурлыклары. Шуңа күрә бер семья булып, үзебезнең менә шушы матур районыбызда, республикабызда исән-сау яшәргә булсын. Саулык, сәламәтлек телим. Гаиләләрегезгә тигезлек иминек, шушы матур бәйрәмнәр белән исән-имин булыгыз, авыртмагыз. Бәйрәм барышында Теләчедә яшәүче Мөршидә апа Егорова әлеге очрашуны оештыручыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде һәм залда утыручы әниләргә мөрәҗәгать итте. Айрат Фатмишка без рәхмәтен әйткәсем килә. Администрациядә эшләгән барлык җитәкчеләргә үз лично үземнең исемемнән рәхмәт әйткәсем килә. Алар безгә бик булыштылар. Мин аларга бик рәхмәтлемен. Минем улым сугышта үлде. Миңа әйтәдем, улым ашып калырга да була бит. Ник барасың син дигәч, мин сакламасам сезне, үземнең семьямны, әтиәниләремне, илемне мин сакламасам, кем сакларга тиеш әни? Мин барам дип китте ул. 30-га кайткачта мин әйтәм, улым, әллә кире уйлыйсың инде, авыр бит дигәч, юк әни. Мин барам, минем дә иптәшләрем көтеп тора диде. Барлык әниләргә дә бәхет, шатлык телим. Кайсыгызның балалары минем балам шикелле үлгән икән. Аларга сабырлык телим. Сабыр итәргә кирәк. Мине шулай өйрәттеләр инде, әзрәк булса да сабырлык кирәк сезгә дип. Кемнәрнең балалары, иптәшләре сугышта икән. Мин аларга исән-сау семьяларына кайтып, балаларын бәхет итеп, хатыннарын, әти-әниләрен бәхет итүләрен теләп калам. Татарстанның от казанган артисты Рәсим Низамов, күп санлы конкурслар лауреаты Инсаф Бәдретдинов һәм район үзешчәннәре моңлы җырларын бүләк иттеләр.
Безнең әниләр татар традициясендә тәрбияләнгән сабыр әниләр. Аларда булган күркәм холык сыйфатларына өстәп сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы хәсрәтсез тормышның матурлыгына сөйнеп яшәүләрен телисе килә. Халык язучысы Фатих Хөсни исемендәге Олы Мәтәскә урта мәктәбе базасында Әфганстанда хәрби бурычын үтәгәндә батырларча һәлак булган интернационалист сугышчы Миңнегали Ногманов истәлегенә 2011 елда туган һәм аннан кечерәк яшьтәге егетләр арасында татарча көрәш буенча Теләче муниципаль районы беренчелеге үткәрелде. Шунысы игътибарга лайык, Теләче спорт мәктәбе тарафыннан Олы Мәтәскә урта мәктәбендә ел саен үткәрелеп килүче әлеге турнир быел 30-нчы тапкыр бөек җиңүнең 80 еллыгына һәм ватанны саклаучылар елына багышлап үткәрелде. 12 үлчәү авырлыгында узган традицион ярышта 80гә якын яшь көрәшче бил алышты. Батыр якташыбыз Миңнегали Ногманов истәлегенә үткәрелүче бәйгене ачу тантанасында муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллин, 8-нче чакырылыш Россия Федерациясе Федераль җыены Дәүләт Думасы депутаты, Татарстан Республикасы көрәш Федерациясе президиумы рәисе Рөстәм Кәлимуллин, Татарстан Республикасы спорт министрының беренче урынбасары, көрәш буенча от казанган спорт остасы Хәлил Шәйхетдинов һәм башка дәрәҗәле кунаклар катнашты һәм чыгыш ясады. Батыр якташыбыз Янбулат авылы тумасы Миңнегали Ногмановның бер туганнары Мөнир, Нәзир, Рәзиф абыйлар исеменнән энеләре Ринат Зәкижан улы сөйләде. Миңнегали Ногмановның батырлыгына үткәрелә торган бу ярыш ел игрәктә үзенчәлекле 30 ел бу мәктәптә хәзер инде бу ярышларның бара ел, 10 ел. Моңа күрә монда зур әзерлекләр белән килде бөтен көрәшчеләребез дәгән һәм инде безнең спонсорларыбыз. Бик зур рәхмәт районның бөтен оешмасына, Олы Мәтәскә урта мәктәбе коллективына рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Ярышларның ачу тантанасы тирән эштәлекле чыгышларга гына түгел, бүләкләүләргә дә бай булды. Мисал өчен, муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллин районыбызда милли спорт төрләрен үстерү һәм пропагандалауга, яшь буынга патриотик тәрбиягә бирергә зур өлеш керткән өчен Рәзих Ногмановка Теләче муниципаль районы башлыгының рәхмәт хатын, көрәш һәм билбаулы көрәш буенча халыкара класслы спорт остасы, дөнья чемпионы, Россиянең спорт остасы, БРИКС уеннары җиңүчесе Динар Кәримуллинга Теләче муниципаль районы башлыгының 77-нче номерлы карары нигезендә Теләче районы алдындагы казанышлары өчен медален тапшырса, 8-нче чакырылыш Россия Федерациясе Федераль җыены Дәүләт Думасы депутаты, Татарстан Республикасы көрәш федерациясе президиумы рәисе Рөстәм Кәлимуллин яшь буынга патриотик тәрбия бирүгә зур өлеш керткәннәре өчен бер туган Мөнир һәм Ринат Ногмановларны физик тәрбиянең заманча ысулларын камилләштерүгә керткән зур өлешләре, намуслы хезмәтләре, югары һөнәри осталыклары һәм спортның милли төрләрен үстерүдә актив катнашканнары өчен Олы Мәтәскә урта мәктәбе директоры Марат Сөнгатуллин белән Теләче урта мәктәбенең физик тәрбия укытучысы Рафил Хакимовна милли спорт төрен көрәшне үстерүгә керткән хезмәтләре өчен Теләче спорт мәктәбе тренерлары Венер Әскәров һәм Райнур Шәмсетдиновна Россия Федерациясе Федераль җыены Дәүләт Думасының рәхмәт хаты белән бүләкләде. Елдагыча ярышлар бик киеренке һәм мавыктыргыч узды. Әлегә бәйгенең үзенә генә хас күркәм традициялары бар. Әйтик, укучы кызларның музыкаль сәламе. Бу юлы да алар тантанага үзгә бер бәйрәм рухы өстәп, җырлап та бирделәр, биеп тә күрсәттеләр. Азалия Вәлиуллина җыр дулкыннарында тибрәлдерсә, балкыш бию төркеме кызлары исә сугыш чоры биюләрен башкарып, күңелдән генә булса да Бөек Ватан сугышы елларындагы перронга алып кайттылар. Командалар беренчелегендә беренче урынга Теләче урта мәктәбе укучылары лаек булса, икенче һәм өченче урыннарга Олы Мәтәскә урта, Баландыш төп мәктәбе командалары чыкты. 4нче урында Олы Миша урта мәктәбе укучылары. Беренче урынга чыккан Теләче урта мәктәбе ярыштан күчмә кубок һәм диплом белән кайтып китсә, икенче һәм өченче урыннарны яулаган командаларга исә дипломнар тапшырылды. Агымдагы атна башында Алтын туп спорт залында футзал буенча 2008-2009 елгы яшүсмер егетләр арасында Татарстан Республикасы беренчелегенең зональ этабы үтте. Саба, Кукмара, Питрәч, Теләче һәм Балтач командалары үзара көч сынашты. Беренче уенда Саба һәм Теләче командалары очрашты. Уен барышында көндәшләр бер-бер артлы гол кертүгә иреште. Беренче тайм 1-1 исәбе белән тәмамланды. Икенче таймның башын Сабалар очко белән башлады. Уенның яртысы тәмамланганда тагын бер туп керде. Исәп 3-1. Районыбыз командасы тагын гол кертергә талпынып караса да, көндәшләре капканы яхшы саклады. Шулай да уен Саба командасы егетләренең җиңүе белән тәмамланды. Соңгы тапкыр мин футбол школа уйнадык. Анда без ПФОда 2нче урын алдык.
шуннан финалга бардык. Футбол хоббидер инде ул. Йойтырга килү. Азрак развеяться. Икенче уен Питрәш белән Балташ командасына бирелде. Ярыш 2 көн дәвам итте. Икенче көнне Кукмара белән Соба командасы очрашты. Беренче тайм 2-1 исәбе белән тамамланды. Залның хуҗалары, ягъни Собалылар уен башында һәм ахырында берешәр гол кертү бәхетенә ирештеләр. Икенче тайм районыбыз командасына тагын 3 очко алып килде. Исәп 5-0 белән тамамланды. Соңгы минутта гына Собалылар көндәшләренең буш капкасына 1 гол кертте. Без бу ярышларда инде күптән катнашабыз, инде бер бу егетләр белән инде без беренче класстан, икенче класстан шөгыльләнеп киләбез. Республика ярышларында актив катнашабыз, призлы урыннар яулыйбыз. Зур футболда да уңышларыбыз бар. Җәй көннәрендә тик тормыйбыз. Шулай ук Казаннарда үткән ярышларда, зона ярышларында катнашып киләбез. Я в Казани, когда жил еще, получается, в детстве во дворе играл. Потом меня позвали в команду «Мотор», и в лет 8 я начал тренироваться. Я вообще в футбол играю с детства. Меня брат приучил с 5 лет играть. Ну вот мы с ним играли, и он захотел отдать меня в школу ялкой. Ну вот я пошел к нашему тренеру Нуру. Ну вот с детства играл у него. Уен нәтиҗәләренә килгәндә беренче урынга Собаның Олимп, икенче урынга Питрәшнең Виктория, өченче урынга Теләче командасы лаек булды. Атна информацион программасында бүген шундый хәбәрләр иде. Алдагы көннәрдә бары яхшы яңалыклар гына алып килсен. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Тыныч яллар сезгә.